Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 9 декабрь, шәршәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безне караган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тапшырубызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген 9 декабрь Россиядә Ватан каһарманнары көне. Бәйрәмнең тарихы 18 гасырга барып тоташа. Патшабикә Екатерина II байрагы белән 1769 елда Изге Георгий ордены булдырыла. Бүген Советлар Союзы Россия геройларына, Дан ордены кавалерларына рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Бүген халыкара геноцид җинаятеннән һәлак булганнарны искә алу көне. Хәтер көне Берләштерелгән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән 2015 елдан алып үткәрелә. 1884 елның 9 декабрендә Левант Ричардсон ролик конькиларын патентлый. Роликлар моңа кадәр дә була, ләкин Ричардсон йөрү җайланмаларын камилләштерә. 1902 елда беренче ролли-дром ачыла. Ачылыш тантанасында 7000-нән артык кеше катнаша. Instagram киңлекләрендә нинди яңалыклар бар? Бу турыда безгә Алия сөйләп китер. Әлеге минутларда сезнең белән йылдызлы Instagram. Замана җилләре яңалык кертми тормый, хәтта моданы да татар көенә күрсәтә башлаганнар. Бер кемгә дә сер түгел, нинди ел фасылы булуга карамастан, табигать тирә-юньне үзенчә бизи. Ә менә тегү, чигү белән профессионал шөгыльләнүче шәхесләребез үзләренең авторлык эшләре белән безгә дөньяның барлык бизәген үзебез белән йөртергә мөмкинчелек бирә. Элек матур татар халкының барлык милли бизәлешен үзенә җыйган күлмәкләр бары тик сәхнәдән генә күренсә, бүген урамда гади халык өстендә дә сокланырга мөмкин. Мондый шәхесләр яшь буынга үз милләтен шушы киемнәрдәге бизәкләр аша сакларга ярдәм итә. Ул шук та, шаян да, оста итеп чыгышлар да ясый. Артистлар гаиләсендә туган Ләйлә Таишева тамашачыны сөендерүен дәвам итә. Текисен теңіне қайтканды ашық тире, шықмасын ташып тире. Киләсе шәхесебез үз киемендәге матурлык белән генә шикләнми, аның эчке дөньясы да матур, киң күңелле, олы йөрәкле, нәкъ милләтебез бизәге Резида Төхвәтуллина. Сезнең белән мин Алия идем. Йылдызлы Instagramны бергәләп күзәтик. Студиябызның бүгенге кунагын тамашачы театр артисты буларак та, җырчы буларак та яхшы белә. Үз-үзеңне хөрмәт итеп яшәү зур бәхет дип саный ул. Бүгенге көннән безнең белән Татарстанның халык артисты Резида Төхвәтуллина башлап җибәрә. Резида ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, хәерле көн. Бер әңгәмәдә сез тормышта ям табып яши торган чагым дип әйткән идегез. Менә шундый ханымның иртәләре ничек башланып китә, көне ничек дәвам итә? Безнең иртәләр әлбәттә төш вакытында, обед вакытындарак башлана. Димәк, бүген сез бик иртәли килгәнсез. Бик иртә, мин бүген инде сезгә кунакка киләм дип, иртә таңнан торып, әзерләнеп, бик дулкынланып, чыннан да шундый җаваплылык. Шуңа күрә бүген иртә торырга туры килде. Илтаны Илялова сезнең турында булай дип яза. Резида тормышта барыбызга да хас булган проблемалар белән яши торган гади кеше ди. Ә артист гади була ала микән ул? Менә беләсезме? Мин ул турыда, менә әле мин сорауларын да белмәдем. Шулай да мин уйлап йөрим. Без гап-гади кешеләр, чыннан да нәкъ шулай, нәкъ шушы ук тормышны алып барабыз. Шулай ук җылыйбыз, шулай ук кайгырабыз, шулай ук шатланабыз, шулай ук халаттан да йөрибез, шулай авырта да, бөтен нәрсә нәкъ менә бөтен кешенеке кебек. Шулай да
менә тамашачы тарафыннан мен артистка карата менә шулай ул башка төрле яшидер кебек, башкача, чөнки без кеше алдына матур булырга тиеш һәм һәрвакыт шулай кеше янына матур булып чыгар өчен барсында эшлибез, ә өйдә, тормышта без гап-гади кешеләр. Гади халык шулай уйлый, чынлап та йокыдан торганда угалар инде шундый матур булып торалар дип. Анда барсы да була, инде үзегез беләсез. Бигрәк тә йокылар туймаганда шулай. Сез ничек уйлыйсыз, хатын-кыз, артист, ул бигрәк тә эмоцияларга бирелә торган шулай бит. Ә менә эмоциялар безнең тормышта булмаса, без күпкә бәхетлерәк булыр идек микән? Мин беренче булай дип әйтергән беренче сүзем итеп, эмоция булмаган кеше, хатын-кыз мигратмы, ул эмоциисыз артист берничек тә булып булмый. Аның урысчасы теге, мен әйтә, оголенный нерв. Теге аңлыйсыз инде, оголенный нерв дип әйтәләр, шуны менә шулай гына. Менә мин үзем менә шушындый кеше. Шуңа күрә Яшәү авыр бит. бик авыр. Эмоцияларга бирелеп Бик яшәгәндә. авыр. Менә бөтен нәрсәгә карата эмоция бар. Ул авыр. Ә нишлисең? Шулай булып туган, шулай булып яшәлә. Ул уже теге тормыш рәвеше. Шуңа күрә булмый. Менә мин бик кызыгам эмоциисызлар кешеләргә. Тыныч кына, былай гына, тегеләй генә, шулай булган. Алай гына яшәгән булсак, бәлки без бүгенге көндә шушы яшебездә артистка булып, Татарстаныбызның инде үзебезнең күрке булган, үзебезнең шундый дәрәҗәле артистка була алмаган булыр. Нишлисең, һәр нәрсәнең башы бар, ахыры бар, уртасы бар. Сез тормышта күп сынаулар аша узгансыз, Резидә ханым. Менә әти-әнигезне иртә югалткансыз. Шулай бит, менә авыр чакларыгызда әти-әнигездән ярдәм сорап шулай яшәгәнегез булдымы? Минем ярдәм сорап яшәгән чакта алар юк иде инде. Менә мин Күңелегез белән барыбер менә Әлбәттә, авыр чакта бигрәк тә әнигә, мәрхүм әнигә Мин синең белән сорыйм, синең җаның әни булмаган, син җан, син тере дип уйлыйм. Менә аның аркылы сорыйм, чөнки бәлки ана кешенең күбрәк теге бер ишетәләр кебек бәйләнеше бардыр кебек. Әлбәттә, мин һәрвакыт әле дә чыннан да тоеп яшисез аларның yerine. Мин алардан ярдәм сорап яшәйм. Бик мәгънәле сорау, шундый мәгънәле. Шулай. Авыр чакларда, мәсәлән, күрәзәчләр янына мөрәҗәгать иткәнегез булдымы? Барганыгыз булмадымы? Бер качанда. Мин андай әйберләргә ышанмыйм да, һәм мин күз тиюгә дә ышанмыйм. Мин беләсезме, ул шулай дип уйласаң, ул тиядер. Менә ул турыда уйламаска кирәк. Миңа калса, Аллага шөкер, кем белгән, бәлки ул барадыр, каядыр ничектер килә торгандыр, но шулай да мин хәтта ул әйбергә дә ышанмыйм. Бигрәк тә соңгы вакытларда бит инде модага кирип китте дип әйтимме, һәрбер кешенең үзенең психологы булырга тиеш. Бармы сезнең психологыгыз? Юк, минем психологым да юк, психиатрым да. Үзегез белән эшләргә тырышам. Ул беләсезме, һәр нәрсәнең вакыты җитәме? Мин ул әйберне хәзер күбрәк спорт белән урманда барып, урманга барам. Әйе, сез табигать баласы дип минемчә укыган, көч аласыз үзегезгә булып. Бәлки ул сәердер, чыннан да сәер тыйла торгандыр. Мин 3 сәгать урманда йөрим. Анда инде мен танышлар күп, андый кешеләр бар икән минем кебек. Һәм мин аннан тынычланып кайтам. Ул бит инде гаҗәптер, менә шуңа күрә үз өстемдә мин шулай итеп эшләйм. Башкача ничек? Тормыш бара, шуңа күрә менә шушындай психологларсыз гына үз өстемдә үзем менә шулай йөрим инде урманда шүрәле кебек. 30 елдан артык сез Кәрим Тинчурин сәхнәсендә хезмәт итәсез. Без сезне яратабыз, карыйбыз сезнең спектакльләрегезне. Спектакльләрегез булмаган вакытта аларны менә җыр белән алыштырып була алдымы? Әлбәттә, мин шуңа күрә бик теге артык бирелеп бар бит инде артистка, менә шу эмоциональ дип роль булмаса, ул депрессиягә бирелә, ул тормышта нәрсә генә кыламый бит инде. Минем җырым булды, мин рәхәтләнеп җырлап йөрдем буш вакытымда. Шуңа күрә мин үземне бик бәхетле, чыннан да ул менә әйтәләр бит, кем нәрсәдә бәхетле, мин менә шуларда бәхетле булдым. Мин үземнең
кечерешләремне, үземнең сәнгатемне, иҗатымны җыр белән дәвам иттем. Менә шулай. Анарсын җыр беткән арада театрда эшләп аласың, менә шундый спектакль роль бирәләр. Шуңа күрә барсы да Аллага шөкер. Бүгенге көндә менә шулай бара. Шулай да хәзер бик артык җырлап булмый менә бу нәрсәләр аркасында. Коронавируслар белән. Ну, рәхәтләнеп өйдә торуда үзе бер бәхет. Чыннан да Нәрсә белән шөгыльләнәсең? йоклыйм. Ашыйм. Урманга барам, лыжыга барам, Чаңгыга барам, кыш көннәрендә конькига барам. Шуңа күрә театрларга барып киләм. Шулай мин үземне һәр вакыт тынычландырып, рәхәт итеп, менә шулардан барлык әйбердән дә күңелемне табып яшим. Театрда укыган сабакташларыгыз да бик үзенчәлекле кешеләр. Алар белән аралашасызмы бүгенге көндә? Без аралашабыз. Әлбәттә, бөтенесе белән түгел, күбесе менә сәнгатьтә эшләгәннәр белән, менә радиода безнең Дилбәребез эшли. Инсаф белән без аралашабыз. Әлфия Хәбибуллина, безнең курсташлар белән без аралашып яшәбез. Һәрвакыт шалтыратышабыз, исәнлексә безнең хәтта группабыз бар. Группа. Бит инде шундый заман, телефоныбызда безнең группабызның группасы бар. Аралашасызмы? Сезнең театрда хыялланган рольләрегез бармы? Бу бәлки хыял тормышка ашканмы, тормышка ашмаганнармы? Менә артист Резидә Хәтуллина нәрсәләр белән яшәп ята бүгенге көндә? Минем бер кайчанда кемнедер уйныйм дип хыялланып яшәгәнем юк. Менә нәрсә бирәләр, мин шуны уйныйм. Кеше бит Эсмеральдаларны уйнарга, Галия Бануларны, әлбәттә аларны мин уйнадым, Галия Бануларны. Бер-ике генә булса да уйнарга туры килде, чөнки минем тавыш калын. Анда лирический сопрано буларга тиеш, Иратның тавышы белән туры килергә тиеш, алар түбән, тегеләр өстә җырлый бит. Безнең берничек тә Ират тавышы белән Ират тавыш туры килмичә. Шуңа күрә хәтта Камал театрларында уйнарга туры килде, Галия Бануларны уйнадым. Шулай да күчергә дә чакырганнар бугай. Әлбәттә, Шамил Зинорович мине әйдә дигәне, шулай да ничек диләр әле, үз өеңдә патшабикә булуың хәерлерәк, каядыр кемдер генә булып йөргәнче. Шуңа күрә мин үземнең театрымны сайладым. Һәм менә бүгенге көндә дә Аллага шөкер. Шулай да хыялланып, мин мондый рольләр уйныйсым килә дип хыялланып йөрмәдем. Әңгәмәдә, менә мин карап узган әңгәмәдә тагын бер бик матур фикер әйткән идегез. Кеше кешегә бәхет теләп яшәргә тиеш дип. Кичерә алмаган кешеләргә дә хәтта шундый фикерегез сезнең бар. Сезгә ташаткан кешеләргә дә сез димәк һаман да бәхет теләп яшисез. Ул бик авыр. Аны әйтү генә җиңел. Шулай да эштә ул андый әйберне әйтү авыр. Шулай да менә тел белән әйтеп кую да миңа калса, ул күңелең белән ниндидер яхшылык теләү, ул сиңа кайтадыр дип уйлыйм. Миңа шушындый уем бар мин. Шуңа күрә ничек кенә минем эштә ачуым булсынмы, ни булсынмы, мин әйтергә тырышам. Менә шу авызым белән әйбәт булсын, бәхетле булсын. Ничек кенә авыр булмаса, менә шуңа күрә белмим, аның файдасы бардырмы, юктырмы, аңа карап, миңа җиңелрәктирме. Шулай да таш аш белән ату, миндә бер яхшы гадәт бар, үзем мактап утырыйм әле. Әйдәгез. Онытам мин. Мин онытам. Менә миңа кем беләндер без шар миңа кемдер нәрсәдер әйтә икән, шул моментында авыр булып куя. Авыр, бәлки анарсын онытам, минем ул кешегә ачуым калмый. Менә ул бик яхшы әйбердер дип. Бик яхшы әйбер, әлбәттә, әйе. Мин онытам, шуңа күрә бәхет теләп тик йөрим барсына да. Шулай булсын. Әйе, сезнең теләгән бәхетләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын, Резидә ханым. Дип уйлыйм мин аны. Тамашачы сезне бит инде бик матур җырчы дип тә белә, шулай бит. Сезнең искиткеч тавышыгыз кабатланмас, бу инде теге бер караганда тапталган сүз кебек кабатланмас. Ә менә сезгә бу чыннан да хас әйбер, сезнең тавышыгызны шундук танып була. Сезне башка җырчылар белән берничә дә бута булмый. Бүгенге тапшыруыбызны да менә сезнең башкарудагы җыр белән тәмамлыйсыбыз килә. Ә инде бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, вакыт табып безгә килгәнегез өчен, йоклап калмаганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.